Исәнмесез, озын ялардан соң сезне мин Роза Хабибуллина сәламлим. Иң элек бүгенге төп темалар хакында. Бүгін Чаллыда 2015 елга социаль икътисади үсешкә нәтиҗә ясадылар. Әлеге темага башланган шәһәр совет утырышында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Нәтиҗәләр куанычлымы? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова белде. Бәйрәм көннәре кемдер өчен фаҗигале узды. Җәяүлеләр катнашында бер юлы берничә юл транспорт һәлакәте теркәлде. Яшьләр дә бу эшкә кушылсалар, әйбәт булыр иде. Туган якны өйрәнү аның өчен хобби кебек. Бүген Чаллының почетлы гражданины Билал Каниевка 75 яшь тулды. Чаллыда Динамоның 90 еллыгына багышланган волейбол турниры төгәлләнде. Кайсы команда көчлерәк икәнен хәбәрчебез күреп кайтты. Бүген эшлекле визит кысаларында Чаллыга Татарстан президенты килде. Рөстәм Миңнеханов Ростар сәнәгать базасында булды. Биредә йөк автомобильләре өчен автокомпонентлар ясыйлар. Предприятиедә 1000-нән артык төр продукция чыгарыла. 1000-нән артык хезмәткәр эшли. Заводның эшен президент югары бәяләде. Рөстәм Миңнеханов КФУның инженерлик үзәгендә булды. Анда аңа заманча лаборатория мөмкинлекләрен күрсәттеләр. Республика башлыгы капиталь ремонт үткәрелгән Тулай торакта да булды. Казан федераль университетының Тулай торак бинасын төзекләндерүгә акчалар федераль бюджеттан бүлеп бирелде. Моңа кадәр Тулай торакларда бөтенләй ремонт үткәрелмәгән. Төзекләндерелгән А корпусы 320 студент өчен исәпләнгән. Рөстәм Миңнеханов Чаллыга эш сәфәре кысаларында шәһәр советы утырышында да катнашты. 2015 елга нәтиҗә ясап, ул республикадагы барлык 30 программаның да үтәлгәнен билгеләде. Президент фикеренчә, бары тик көчле экономика булганда гына үсешкә ирешеп була. Бу яңа предприятиеләр ачу, инвесторлар җәлеп итү дигән сүз теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. 6-нчы шәһәр советы утырышына барлыгы 600-гә якын кеше чакырылган иде. Алар арасында шәһәр һәм дәүләт советы депутатлары, түрәләр һәм актив гражданнар. Һәм утырышка килүчеләрне менә шундый зур күргәзмә каршы алды. Оешма предприятиялар уку йортлары белән таныштыручы бу күргәзмәне президент та карады. Шәһәрдәге вазгыять нәкъ менә алар эшчәнлегенә бәйле. 2015 елга нәтиҗә ясап, шәһәр мэры Наил Мәхдиев аның шатлык катлаулы булуын билгеләде. Быел да җиңел булмаячак. Тик шулай да ил президенты Владимир Путинның КАМАЗга ярдәм итәргә ышандыруы Чаллының үстерелешле территория статусына ирешүе өмет бирә. Это, по сути, уникальная возможность. Бу уникаль мөмкинлек яңа производстволар, югары технологияле эш урыннары булдыру, җирле бюджетны тулыландыру өчен, үз чиратында халыкның яшәешен яхшырту өчен җай бу. Шәһәр советы утырышында 2 яшьтән 3 яшькә кадәрге балаларны бакчаларда урыннар белән тәэмин итү кирәклеге мәсьәләсе дә күтәрелде. Быел 6000-нән артык малай һәм кыз укырга бара. Алар урынына 7000-нән артык сабый бакчаларга киләчәк. Шулай ук Чаллыда мәктәпләр проблемасы да актуаль булып кала бирә. Яр буе микрорайонда 800 урынлык мәктәп проблеманы хәл итерлек түгел. Микрорайонда мәктәп яшендәге 3000-нән артык бала яши. Баласын өй янындагы мәктәпкә тыныч күңел белән чыгарып җибәрү һәм исән-имин килеш каршы алу һәр ата-ананың хыялы. Һәм аларның барысы да балаларын яңа мәктәпкә алуны таләп итә. Яшь гаиләләр яши торган шундый ук Мәләкәс һәм Яшьлек микрорайоннарында мәктәп бөтенләй юк. Балалар күрше микрорайоннарга йөреп укырга мәҗбүрләр. Берничә ел аша йөрү аларның тормышын куркыныч астына куя. Прокурорның да әйтер сүзе бар, коррупциядан кутыла алмыйбыз. Шул исәптән крем һәм чыгымнары турында хисап тоткан дәүләт хезмәткәрләренең 143-ы дөрес булмаган мәгълүмат биргән өчен җаваплылыкка тартылган. В объяснении служащие указывают, что они не знали о наличии дохода земельных участков и квартир у своих мужей и жен. Женщины не знают, что их вторая половина является учредителем предприятия. Государственная муниципальная служба обязывает открытость доходов. Если кто не желает этого делать, то нужно спросить себя. Возможно, мне нужно работать просто в другом месте. Татарстан президенты үз чыгышында катлаулы ел булуга да карамастан, республикада 30 программаның барысының да үтәлешен билгеләде. Шәһәрдәге проблемаларга төртеп күрсәтте. Шул исәптән белем бирү системасын камилләштерү кирәклеген дә әйтте. Бөтен кешеләр Казанга китеп укый башласа нәрсә була? Дөрес түгел. Пусть они учатся здесь. Мы должны создать им условия. Кто-то поедет в Казань, кто-то едет в другое место. Но основная часть должна получить хорошее качественное образование в вузах, которые находятся в Чаллынах. Шулай да иң зур игътибар икътисадка булырга тиеш. КАМАЗ, үстерелешле территория, КАМАЗ сәнәгать кластеры өстенлекле юнәлешләр. Мы планируем довести уровень объемов промышленного производства на территории Камского кластера. Если сегодня
эта цифра была 750 миллиардов в этой зоне, значит, эта цифра должна уйти через 5-6 лет за 2 триллиона. Это огромный объем и новые производства, которые появятся и в Челнах. Рустам Миңнеханов алданған өлешчеләр проблемасына да тукталды. Ул әлеге мәсьәләне 2 ел эчендә хәл итәргә күрсәтмә бирде. Лесенханова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Берем һәм ял көннәре аварияларга бай булды. Җәяүлеләр катнашында берничә юл транспорт һәлакәте теркәлде. Бер кеше авыр тән җәрәхәтләре алды, икенчесе комада. Тагын бер җәяүле вафат булды. Шимбе көнне кич белән Сөембикә һәм Вахитов проспектлары киселешендә ВАЗ-21-10 маркалы машина 58 яшьлек хатын-кызны бәрдерә. Ул урында ук һәлак була. Фаразлаулар буенча юл аша светофорның кызыл утына чыга, ә машина йөртүче тиешле тизлекне сакламаган. Я ехал со стороны Чулмана. Мин Шулман ягыннан яшел светофорга чыктым. Җәяүле киселешен үтеп бара идем инде. Кинәт кенә хатын-кыз йөгереп чыкты. Туктап калган сыман да булган иде. Мин инде бәрелмичә китәрмен дип тә уйлаган идем. Ә ул соңгы моментта гына машина астына килеп керде. Хатын-кыз ашыгыч медицина машинасы килгәнче жан бирә. Световозвращающих элементов на одежде женщин. Хатын-кызның үз киемендә яктылык кайтартучы элементлар юк иде. Машина йөртүченең үз вакытында җәяүлене күрергә мөмкинлеге булмаган. Бу иңгер-меңгер вакыт. Иске шәһәрдә тагын бер хатын-кыз машина тәгәрмәче астына керә. Һәлакәт Муса Җәлил проспектында җәяүле кичүендә була. Автоинспекторлар әйтүенчә, приора хуҗасы юл тизлеген дөрес сайламаган. То есть не увидели, что ли? В сторону Тулы-20. А как можно увидеть бегущего человека? А с какой стороны шла? Со стороны 8-го комплекса. И шла, бежала. Нәтиҗәдә юл транспорт һәлакәтендә 46 яшьлек хатын-кызны төрле тән җәрәхәтләре белән ашыгыч медицина үзәгенә алып китәләр. 11-нче сыйныф укучысы да хәвефкә тарый. Укучы Омега сәүдә үзәге каршына юл аша чыкканда аны 7 маркалы машина бәреп китә. Машина йөртүче юл йөрү кагыйдәсен бозмадым ди. Ехал на зеленый, а он здесь как раз и приходил. Откуда ехали? Оттуда, да? Автоинспекторлар башка фикердә, алар фаразлавынча машина йөртүче светофорның тыю билгесендә чыккан. Җәяүле җитди тән җәрәхәтләре алган. Хәзерге вакытта ул комада. Үсия Валиуллина, Гүзәл Хәбибуллина, Яңалыклар. Берем көннәрендә берничә зур янгын чыкты. 21 февраль көнне булган янгын турындагы хәбәрне коткаручыларга күршеләр хәбәр итә. Алар ГЭС бистәсендә урнашкан 7-6 йортының 5-нче кат фатирыннан төтен чыгын күрә. Коткаручылар янгын эченнән 2 кешене алып чыга. Алар аңсыз була, табиблар аларны коткара алмый. Фаразлаулар буенча исерек хәлдә тарту һәм сүндерелмәгән тәмәке төпчеге янгын чыгуга сәбәпче булган. Тагын бер янгын очрагы Мәләкә Сор ягындагы теркәлде. Анда шәхси йорт яна, зыян юк, ялкын якынча 100 квадрат метр мәйданны чолгап ала. Янгынны сүндерү өчен коткаручыларга сәгатькә якын вакыт кирәк булды. 42 кеше һәм 11 техника катнашты. Пожар, значит, состоял на площади. Янгыннан 24 квадрат метр майданлы сауна, шулай ук 24 квадрат метр майданлы җәйге ашхана һәм өлешчә 52 квадрат метрлы гараж зыян күрә. Төп сәбәп электр җиһазларын эксплуатациялaganda техник кагыйдәләр бозылган. Бүген шәһәр судында Тукай районы полиция бүлеге башлыгының элекеге урынбасары Ринат Гызатуллинга карата хөкем карары чыгарылды. Бер ел элек ул 23 февральдә Ау карабиныннан хатынын атып үтерә. Хөкем ителүче җинаять вакытында үзен белешми торган хәлдә булуын таныды. Суд аны җинаять җаваплылыгыннан азат итте һәм аңа стационар шартларда психиатрлар ярдәме күрсәтелә торган мәҗбүри дәвалау билгеләнде. Суд карары 10 көннән соң гамәлгә керәчәк, хастаханәгә ятканчы Гызатуллин чиста изоляторында булачак. Яшьләрдә бу эшкә кушылсалар, әйбәт булыр иде. Туган якны өйрәнү аны өчен хобби кебек. Бүген Чаллының почетлы гражданины Билал Каниевка 75 яшь тулды. Чаллыда Динамоның 90 еллыгына багышланган волейбол турниры төгәлләнде. Кайсы команда көчлерәк икәнен хәбәрчебез күреп кайтты. Бояре, господа, вам на ярмарку! Сюда! Здесь у нас не тары-бары, всероссийские товары! Выставочный центр Удмуртия представляет впервые с 23 по 28 февраля всероссийская ярмарка в Набережных Челнах. Изобилие товаров из разных уголков России. Ждем вас в павильоне у гипермаркета Эссен. Проспект Яшлык, 14. Хорошим людям хорошая скидка. Оздоровительная программа в санатории «Жемчужина» со скидкой 16%. Подробности по телефону в Челнах 92 60 50. Имеются противопоказания. Необходима консультация специалиста. Акция до 10 апреля.
Гостиница Гранд Хостел. Стоимость проживания от 300 рублей в сутки. Бесплатная парковка и Wi-Fi. Проспект Набережно-Челнинский, 60. Телефон 49 01 00. С 22 по 28 февраля белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. Siz yanılgılar tapşırığın qaraysiz ham biz devam etamiz. Мындай кешеләрне аяклы энциклопедия дип йөртәләр. Бүген шәһәрнең мактаулы гражданины танылган туган якны өйрәнүче Билал Канеевка 75 яшь тулды. Әлеге шәхес автокала турында тулы бер энциклопедия төзеде. Хәзер икенче басманы чыгару өстендә эшли. Барысын да белергә теләү бу кешенең яраткан шөгыле. Шәһәр тарихы белән ул яшь вакыттан ук кызыксына. Билал Канеев Аккала турындагы кызыклы вакыйгаларны бертөкләп җыеп, тулы бер энциклопедия төзеде. Яшьләр дә бу эшкә кушылсалар, әйбәт булыр иде. Менә Набережно-Челнинский университетының студентлары, преподавательләре дә бу эшне алып барырга алар мөмкинлекләре бар. Үз гомерендә Билал Канеев бик күп һөнәр үзләштерә. Ахыр чиктә шәһәр туган ягын өйрәнү музеенда фәнни хезмәткәр вазифасын сайлый. Бүген юбилярны котларга хезмәттәшләре җыелды. Мы практически все, каждый. Без барыбыз да диярлек ниндидер мәгълүмат кирәк булса, аның янына йөгерәбез. Башыбызга да сыймый кайчак. Ничек шул кадәр информацияны хәтердә саклау мөмкин? Ул шундый уникаль кеше. Өлкән яшьтә булуына карамастан Билал Канеев әле дә фәнни хезмәткәр булып эшли. Һәр вакыттагыча шат, көр күңелле. Ял турында уйларга вакыт юк ди ул. Билал Канеев Чаллы турында икенче энциклопедияны иҗат итү белән мәшгуль. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Алма тутырып пешерелгән казны, кетердә торган Израиль кыймакларын, балның төрле сортларын кайда татып карап һәм алып була. Билгеле инде ярминкәдә. Итекләрне кулдан эшләнгән сувенир һәм савыт сабаларны да бары тик монда гына табып була. Үзенчәлекле товарлары белән Яшьлек проспектында Бөтенроссия ярминкәсе эшли башлады. Свободный пьяница с утра уже хорош. На солнышке лицо его сияет словно дрожь. Бөтенроссия ярминкәсен оештыручы Удмуртия күргәзмә үзәге шәһәр башкарма комитеты белән берлектә үз павильоны түбәсе астына 35 регионнан килгән 94 предприятияны берләштерде. Монда куелган продукция теге яки бу төбәкләрнең визит карточкасы һәм ул уникаль булсын дип тырышабыз. Ярминкәнең беренче кунаклары башкарма комитет җитәкчесе Ринат Абдуллин һәм кулланучылар базары бүлеге башлыгы Рәйсә Солтанова, Ярчаллы һәм Кама Аръягы төбәге сәүдә сәнәгать палатасы генераль директоры Иван Шигин булды. Удмуртия күргәзмә комплексы бу тәкъдим белән үзе чыкты. Без моны хупладык. Бу яхшы чара дип уйлыйм. Чаллыларга башка төбәк продукциясе дә кызыклы. Барлык күргәзмә товарлары да яхшы сыйфат белән аерылып тора. Азык-төлек ассортименты бары тик табигый продуктлардан тора. Бәйләнгән эшләнмәләр 100% йоннан, савыт-саба һәм сувенирлар кул хезмәте белән ясалган. Понравилось? Ошады инде, менә бал алдык, тәмле. Әле барысын да карап бетермәдек. Хәзер йөрибез, карап чыгабыз. Нравится, очень все. Барысы да ошый. Кыймаклар ашап карадык, бөтенесе тәмле. Бәяләре дә уртача сатып алырлык. Бөтенроссия ярминкәсе 28 февральгә кадәр эшләячәк. Аның адресын һәм эш вакытын экраннарда күрәсез. Илсия Валюлина, Рима Алексеева, Яңалыклар. Яз якынлашкан саен организм төрле авыруларга бирешә башлый. Организмга витамин җитешмәү һәм хроник авырулар барлыкка килә. Сезон вакытындагы авырулар белән ничек көрәшергә? Бүгеннән чаллылар үзләренең сәламәтлекләрен уникаль сәламәтләнү үзәгендә ныгыта ала. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Мы находимся в Удмуртии, от вас 250 километров. У нас свои сероводородные рассолы для ванн, питьевая минеральная вода и лечебные торфяные грязи. Путевки от 6 до 21 дня. Сүз Удмуртиядә урнашкан Ува санаториясы турында бара. Бу сәламәтләндерү үзәгендә ел саен илнең төрле почмакларыннан килгән 8 меңләп кеше дәвалана. Аның 3тән бер өлеше татарстанлылар. Илнең катлаулы икътисади хәлен исәпкә алып, Ува санаториясы үзенең клиентларына бүләк әзерләде. Санаторий Ува разработал... Ува санаториясы кризиска каршы махсус тәкъдим белән чыкты. 14 көнлек юлламага 20% ташлама. Юлламага тулы дәвалану курсы керә. Очень заинтересовала эта акция. Мине бу акция бик кызыксындырды. Минем Ува санаториясында ял иткәнем бар инде. Бик яхшы урын, суы бик файдалы. Дәвалау процедуралары күп төрле, сәламәтлекне ныгытырга һәм ял итәргә мөмкин. Акция шартлары һәм юлламаны ничек алырга кирәклеге хакында тулырак мәгълүматны экраннарда күрсәтелгән телефон номерлары аша белә аласыз. Санаторий вәкилләре сезне 27 февральгә кадәр Удмуртия күргәзмә үзәгендә көтә.
Ватанны саклаучылар көне үтте, хәзер 8 мартка әзерләнәбез. Һәрбер хатын кыз өчен теләгән бүләге тун. Сыйфатлы, матур һәм отышлы үз киемене ничек сайларга? Бу турыда тулырак алдагы сюжетта. Ябылу уңайыннан зима туннар кибетендә ташламалар. Мех һәм кайры туннар бер бәядән 21 сумнан сатыла. Сыйфатлы, матур һәм уңайлы үз киемнәрдән һәркем үзен яхшы хис итә. Даими сатып алучы һәм пенсионерларга өстәмә ташламалар каралган. Һәр сатып алучыга өстәмә бүләк кышкы куртка. Все перемерила. Барысында киеп карадым һәм менә монысына тукталдым. Матур, ташламалы да. Әле тагын бүләккә кышкы куртка бирделәр. Зима кибетләрендә үз киемнәренең киң ассортиментын һәм 36дан 72гә кадәр үлчәмнәрен табарга була. Кызыктыргыч бәядән табигый теридән тегелгән тун һәм кайры туннар иратлар өчен дә бар. Не в каждом меховом магазине есть мужские модели. Барлык тун кибетендә дә булай түгел, ә монда сыйфатлы, юн бәягә сайлау мөмкинлеге күп. Зима кибете палитра сәүдә үзәгенең 3нче катында урнашкан. Товарларга куелган 21900 сумлык бәяләр атна ахырына кадәр генә гамәлдә. Кибет ябылганчы сыйфатлы мех һәм кайры туннар сатып алырга ашыгыгыз. Шулыда Динамо физкультура спорт оешмасының 90 еллыгына багышланган волейбол турниры үтте. Аны рәсми булмаган чемпионат дип тә йөртәләр. Турнир 16 командада кызыксыну яткан. Шолының төрле предприятие вәкилләре, хәвескәр командалар һәм хәтта күрше шәһәрләрдән дә килгән коллективлар катнашырга теләк белдерде. Шулай да финалга Шолы командалары чыкты, ТЭЦ вәкилләре һәм Минотаврлар очрашты. ТЭЦ командасында уйнаучыларның барысы да элек волейбол белән профессиональ рәвештә шөгыльләнгән. Аларның коллективы бу турнирда беренче тапкыр гына чыгыш ясамый һәм еш кына җиңүче булып кала. Бу юлы хәл ителәсе уенда җитди көндәшләр туры килде. Мондый финал күренешеннән соң Динамо Яршалы профессиональ волейбол клубы баш тренеры да түзеп тора алмады. Обычный интерес посмотреть. Гадәти кызыксыну, финалның дәрәҗәсен карау, аннан соң үзем өйрәткән уенчыларның аерым һөҗүмнәрен күзәтү. Тулы бер команда итеп түгел, ә һәрберсен аерым. Аларның майданчыкка 2дән артык куярга ярамый, һәм башкаларны да инде. Бәлки кандидатлар табылыр. Димәк, үзегезгә сөйлисез. Әлбәттә, һәр вакыт эзләргә кирәк, хәтта урамда йөргәндә дә. ТЭЦ һәм Минотаврлар башлангыч раундта очрашкан иде инде. Ул вакытта икенчеләре көчле булып чыккан иде. Бу юлы уен киеренке үтте. Командалар чират буенча бер-берсен узышып барды. Глупые ошибки, так скажем, которые... Нервларны туздырмыйча гына дөрес уйналырга тиеш иде. Мәгънәсез хаталар ясалды. Шундый туп төшкәндә аяныч. Бу туп бөтенесен тотып тора. Шуның өчен кешеләр котыра. Психологик яктан тынычсызлык башлана һәм билгеле инде бу эмоциялар майданчыкка чыга. Тулышкан эмоцияләрен Минотаврлар тизрәк җыеп алды. Беренче 4 партиядагы кебек үк тайбрейк шулай ук киеренке һәм каты килеп чыкты. 16-14 Минотаврлар беренче, ә ТЭЦ көмеш белән канәгатьләнә. Киләсе елга бәлкем рәсми булмаган чемпионатка Советлар Союзы җыелма командасы өчен уйнаган мастерлар да кушылыр һәм турнир тагы да кызыклырак үтәр. С удовольствием. Бик рәхәтләнеп, бәлкем хәзер егетләр булышыр өчен ветераннарны да чакырыр. Карап карарбыз, әзрәк шөгыльләнергә кирәк. Элек тә Чаллыда моңа охшаш чемпионатлар үтә иде, тик алар бу кадәр күләмле һәм озак булмый иде. Оештыручылар хәтта кайбер командаларны соңга калып килгән өчен кертмәде. Ләкин киләсе елга катнашучы волейбол коллективлары унга артырга тиеш. Илсия Валиуллина, Константин Величко, яңалыклар. Бүген Алабугага Идел буе федераль округының иң яхшы тэквондочылары җыелды. Идел буе Олимпия тэквондосы турнирына йөзләгән спортчы килде. Анда Татарстан җыелма командасы беренче 8 урынны алды. Алтын медальләргә ия булучылар арасында 3 чолылы да бар. Үзләренең авырлык үлчәүләрендә Тимофей Маркин, Алла Дмитриева һәм Лия Шайгардановлар җиңү яулады. Алабугадагы турнир күләмле старт алдыннан репетиция сыман булды. Март ахырында шул ук Алабугада юниорлар арасында Олимпия тэквондосы буенча Россия беренчелеге үтәчәк. Бүгенге менә шулар, тышта яз һавасы булуга карамастан җылырак киенегез, үзегезне саклагыз, сау булыгыз.